Мен Ишимгулова Нәрина, мина 6 яш. Кушка әйләнгән әбей, башкорт халык әкияте. Бурун заманда яшәгән бер әбей менән бер бабай. Булганчы улардан 4 улы. Әйбәт кенә яшәп торганда, әбей дә, бабай да авырып киткән. Бабай дөнья куйган, әбей авырган. 4 баланы исмаган, бере карамаган. Көн-төн тик уйнап йөргән тик улар. Карт әсе тамагы кебек бер тапсыгыга дар булып яткан. Бер көнде әбей баларын сакырып алган. Инде күп ятма, дөнья үзегезгә калыр. Шуңа чабып хау китереп торгагызсы. Типке менән бершебез хау бергәндә, тагы әйләнеп уенга тотынган. Көз ите башта тәгәрәшеп елаярга китә башлаган. Карт әсе коштар күп булса алган микән? Улар бер күз буена ялга тотар. Туйгансы хау алып әсәрдәр. Тик уйлаганчы. Капал куш тавышлары ишетелгән. Кил, әйдә, усаяк, ятмадарыгыз. Шул вакыт моның өстенә бер том килеп төшкән. Карт әсе күз һәммәне шулкыда киеде. Кушка авырынып тәләрдән усып каны киткән. Һаман уйнап йөргән балаларын берәген әсәбез куш булып усты. Тик кычкырып йөргән. Әсәй, калдырма безне. Тик инәгәнче башкалары. Әсәләрен артына әй югыра. Инде балакайдарым, бәхил булыгыз. Дигән моңлы тавышлы әсәләрен артына кайтканчы. 4 малай, 4 урында илаган. Баштары ташка барып, канаты бүткәндәр. Тик бик тә булган шул әсә кадәрен вакытында белмәү кирәк. Игътибарыгызны